الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, hurmatli din qardaşlarım. Әкірін шулай жиылышабыз, альхамдулилля. Хам инде дәріс біздің әр күнні, каждый день мы делаем немножко расчет самого себя. Умар радаллаху анху сказал: «Хасибу анфусакум қабла ан тухасабу». Өзіңізге хисап қылыңызды. Умар радаллаху анху хисап күні келіп жеткенше. Отчитывайте самих себя до того, как придет день отчета. Шуңа күрә, җәмәгать, без үзебез генә үзебезне беләбез. Бик яхшы. Калпләребездә урнашкан хисләрен, үз уйлауларыбызны үзебез генә яхшы беләбез. Сами себя только мы хорошо знаем, и сами себя мы никогда не сможем обмануть. Әмма Аллаһ Тәгалә да безнең калпләребездә урнашкан хисләребезне белә. Всевышний знает о том, о чем мы думаем. Прошел 6-й день месяца Рамазан. Үтеп тә китте җәмәгать. Бүген 6-нчы көн. Шуңа күрә без үзебезгә хисап кылабыз. Ничек көнне үткәрдек? Нинди гамәлләр кылдык? Ничек ураза тоттык? Ураза тоттык дип түгел, а ничек ураза тоттык? Мы не говорим, что мы продержали уразу. Мы говорим, как мы продержали уразу. Какое дәрәҗә у этого поклонения, мы только сами себе можем сказать. Җәмәгать, без дуга турында дәвам итәбез. Дуга, ад-дуа силахул муслим. Дуга ул мусульманның коралы. Дуга это щит, оружие мусульманина, мы говорим. И мы уже поняли, что в первую очередь щит мусульманина от самого себя, от своего нафса, от своих слабостей. И все, что мешает делать поклонение лучшим образом. Вот только что я прибежал с ифтара. Мы еще стараемся участвовать на ифтарах в районе. Ауылларда җәмәгать, без ифтар алдыннан вагаздар сөйләп, авыз ачып, инде монда килергә тырышабыз. Чөнки авылларда да безнең ифтарлар, альхамдулилля, җәмәгать җыелыша, авыллар, авыл халкы вагазга мохтаҗ әлбәттә. Һәрберебез вагазга мохтаҗ әлбәттә. И вот, знаете, сегодня вспомнил такой хадис, который я хочу рассказать, а потом перейти к дуа уже. Альхамдулилля, сегодня мы распечатали дуа. Вчера мы были заняты гостями большими. Альхамдулилля, полезный был день вчера тоже. Да, мы открыли мусолля в Бегише в аэропорту, открыли мусолля в ЦРБ больнице. Альхамдулилля, теперь есть намаз залы барон. Да-да. Альхамдулилля, мы пансионат открываем для детей. Тахфиз, Коран ятлау. Альхамдулилля, Аллахның рахматы белән, на шундый бәрәкәтле айда без шундый гамәлләр кылдык. Альхамдулилля, Аллаһның рахматы белән. Катнашучыларның Аллаһ Тәгалә изгелекләрен кабуллардан кылсын. Итак, хадис, в котором кто-то помнит его, но я напомню его. Итак, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, поднимаясь на минбар, поднимаясь вот на такой минбар, как вот здесь, да? На одну лестницу поднимается и говорит амин. На вторую лестницу поднимается и говорит амин. На третью поднимается и говорит амин. Сахабы спросили: «Я Расулуллах, почему ты говоришь амин?
Почему ты 3 раза сказал аминь? Ты до этого никогда так не делал. И что он говорит? Он говорит, как я только начал подниматься на минбар, ко мне появился возле меня Джибраил алейхиссалям. И он начал делать дуга. Посмотрите. Он начал делать дуга. А у нас тема дуга как раз. И первая дуга была такое, что если кто-то за всю свою жизнь не добился довольства своих родителей, әгәрдә кем гомере буена үз әти-әнинең магфиратына лайыклы булмады, если он не добился того, чтобы родители были им довольны, тогда проклятие ему, говорит он. Карагыз ничек. Проклятие. Ләгънәт дип әйтә Джибраил алейхиссалам. Джибраил алейхиссалам иң а'ля, ягъни иң инде фәрештәләрнең арасында иң шундый абруйлы, дәрәҗәле фәрештә, ул Аллаһ субхана тааладан вахия, ягъни Коръәнне индергән пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шундый сүзне әйтә, карагыз. Куркыныч сүзләр. Пусть будет проклят тот, кто за всю свою жизнь не добился довольства своих родителей. И пророк сам сказал, что амин дип әйтте, ул да әйтте, амин дип әйтте ул. На вторую, когда поднимался лестницу, икенче баскычка менгәч, Джибраил алейхиссалам әйтте, кемдә кем Рамазан айына кирип, Рамазан буе яшәп, изгелек камил рәвештә, тиешле рәвештә кылмады. Бу Аллаһның фурсат белән кулланмады. Если тот, кому был дарован Рамазан, тот, кто встретил Рамазан, если он не провел Рамазан достойным образом в поклонении Всевышнему, не воспользовался таким подарком, проклятие Аллаха ему, говорит он. И что? Я, говорит, сказал амин. Посмотри, как страшно, субханаллах. И третье, ишенче баскычка менгәндә, ул инде әйтә, әгәр дә кем синең исемеңне ишетсә, если кто-то услышит твое имя, о Мухаммад, и не скажет саллаллаху алейхи ва саллям, пусть будет ему проклятие. И я тоже сказал амин. 3 раза он амин сказал. В 3 случаях, джамагат, эти все 3 случая, 3 дуга мы должны знать. Аллах сакласын, джамагат, үз әти-әнәбезгә тиешле рәвештә дә игелек кылмасак, аларның хайр фатихасында булмасак, аларның безгә карата магфиратта булмасак, джамагат, Аллах сакласын. Это всем нам внимание. Когда мы слышим имя пророка Мухаммада, мы говорим саллаллаху алейхи ва саллям. Говорим же? Привыкли уже. Кто не говорит, пусть привыкает. Надо говорить саллаллаху алейхи ва саллям деп әйтергә кирәк. Или алейхи салату ва саллям деп әйтергә кирәк. Ну и тот дуа, который вот именно сейчас очень сильно касается нас всех. Это в месяц Рамазан, да, то, чтобы мы к нему отнеслись очень серьезно. Шуңа күрә җәмәгать менә Аллаһ ризалыгы өчен игътибарлы булыйк. Һәм дугага кайтканда җәмәгать дугага хәзер кайтабыз, безнең бер 10 минут кала. Инде ястүгә хәтле шулаймы? 10 минут кала безнең. Без дуга кылуга игътибар бирергә тиешбез. Тиешле рәвештә мы должны дать хак, дать право дуга, что мы, просыпаясь, говорим, восхваляем Всевышнего. Мы, когда ложимся спать, говорим дуга. Поэтому будьте внимательны, пожалуйста. Ихтибарлы булыгыз, җәмәгать. Шуңа күрә инде хәтта менә шул дугалар әйбит, алар әлбәттә безнең тормышта булырга тиеш гади рәвештә, гади теге, как мы говорим, просто должно быть для нас это все. И я хотел бы перед тем, как раздать вот эти брошюрки, мы их распечатали на арабском языке, на
на транскрипции, на татарском языке, на русском, для того, чтобы было легко их заучить. Жамагат фурсат белән кулланып, Рамазан айында менә бу 2 дуганы гына өйрәник инде. Әле иншалла шулай ук Рамазан айында без у былтыр Саидуль Истихфар тараткан идек. Мы в прошлом Рамазане раздавали дуга Саидуль Истихфар. Это дуга самая длинная. И почему она называется Саидуль Истихфар? Как бы господин Истихфаров. То есть Истихфар — это спрашивание прощения. Что говоря, мне узур дуга. Это большое дуга, его надо выучить наизусть. И если кто-то эту дуга искренне от души скажет, и вдруг его жизнь прервется, иншалла, он войдет в рай. Он прощенный будет, иншалла. Он гунахлары кишерлә җәмәгать. Шуңа күрә иртән булсын ул, кичтән булсын ул. Менә шул дуганы өйрәнергә кирәк. Без аны аерым әзерләп куйырбыз җәмәгать, анысын сезгә таратырбыз, иншалла. Әмма бүген менә шул дугаларны айратма әле, таратып җибәр әле. Хатын-кызларга аерым шулай ук анда тараталар. Бисмилля. Пожалуйста, не поленитесь. Вы учите сами. Мегазали яшлер. Бисмилля. Вы учите сами, передайте братьям. Передайте, воспользуйтесь. Это вам награда будет от Аллаха. То, что вы передали, и посредством вас. Мегазали. Тората гостегин, да, бисмилля. Кемге кирек был сами насуры, ярама. Кому не хватит, меня спросите. Кто-то может просто сфотографировать на телефон, и оно у него сохранится. И он будет это дуга учить. Кому не хватит, спросите, я еще дам. Итак, дуга жамагат, я только хотел рассказать о тех благоприятных временах, когда дуга принимается. Когда дуга принимается. Итак, жамагат, кошан дуга кабул ителя пердесіз, когда принимается дуга без преград. Обратите внимание, жамагат, почему я говорю без преград, потому что иногда дуга не принимается. Если мы сделали грех, если мы, например, есть такое хадис, что если кто-то употребил спиртное или помутнел у него разум, у него 40 дней не принимается дуга. Это очень страшно. Шуакуре, я даже выписал себе некоторые, чтобы не забыть, какое время принимается дуга. Итак, мы знаем, дуга принимается между азаном и каматом. Вот азан, намазга әйтеләйді, анан соң вакыт бар күпмедер. Есть сколько-то времени до камата. Это время дуга жамагат. Шуңа күрә бирүк вакытыгызны инде исраф итмәгез. Дуга кылыгыз. Кому не хватило, еще даю. Бисмилля, мәгез, таратыгыз. Кем килгән кешеләргә айрат передай. Бисмилля. Мә. Тамам. Телефонга төшерегез дә үзегезгә ятлагыз шул дугаларны. Азан һәм камат арасында вакыт пәрдәсез дуга кабул ителә. Яңгыр яуган шакта җәмәгать. Яңгыр ява. Дождик идет на улице, форсат, возможность. Надо делать дуга җәмәгать. Дуга принимается без преград. Когда пьем воду зәмзәм, зәмзәм су эчкәндә җәмәгать без дуга кылабыз. Без беләбез, зәмзәм эчкәндә аның аерым аңа хас булган тәртибе бар. Этикет есть употребление воды зәмзәм. Да, то есть повернуться в сторону кибла, значит, да, посланник Аллаха сам его и стоя пил, есть хадисы приходят, и можно и сидя, можно и стоя, но это зәмзәм. У него есть атрибут, у него есть хак у этой воды. Шуңа күрә, әмма ләкин без беләбез, шул суны эчкәндә без дуга кылабыз һәм дуга иншалла кабул булачак. Һәм рәнҗелгән кеше.
опасное вот это, очень я хочу обратить внимание. Обиженного дуга принимается без преград. Дуга обиженного, кого обидели, принимается без преград. Шуңа күрә ихтибар булыгыз. Алла сакласын. Хәтта динебездә бар нәрсә, динебездә бар шундый ләгънәт кылу макрух бездә. Ләгънәт кылырга ярамый. Бар инде хәтта ниләр, хадисләр душманларга карата ләгънәт кылу мисал өчен. Бар андый нәрсә. Гомумән ләгънәт кылу җәмәгать безнең әдәбебездән түгел. Вот не принято в исламе делать проклятие. Не принято. Потому что если это проклятие не по праву, оно может вернуться к тебе обратно самому. Это очень важный момент. А рәнҗелгән кеше, менә аны кемдер рәнҗетте ул кешене, вот кто-то обидел человека, если он из-за обиды, от злости проклянет, Аллах сакласын, или сделает дуга, бәд-дуга дип әйтәләр. Шулай бит инде безнең татарлар арасында бар шундай әйтем, бәд-дуга дип. То есть какой-то такой дуга сделает против тебя. Вот Аллах сакласын. Всевышний принимает дуга обиженного человека. Шуңа күрә бер үк менә шундый дугага эләкмәгез. Будьте внимательны, будьте осторожны. Һәм дуга кем сәфәргә чыкты? Мусафирларның дугалары. Сафарга шикканда біз ушбу форсат белән кулланабыз. Мы когда на сафар выходим, едем в какую-то командировку или в дорогу выходим, мы пользуемся этим правом мусафира и делаем дуга. Больше дуга делаем. Пока в сафари дуга принимается без преград җәмәгать. Һәм хәтерлисезме? 3 көн элек мин сезгә әйттем. Мен әйтәм, җәмәгать, дугага игътибар булыгыз. Чөнки біз авыз ачабыз. Ифтар вакытында җәмәгать дуга пәрдәсез кабул ителә. Когда мы, вот, обращаю внимание, пожалуйста, если вы пришли на ифтар, осталось 2-3 минуты до ифтара, обратите внимание на это. На себя в первую очередь и на того, кто рядом сидит, чтобы и он тоже делал дуга. Сказать, оставь, брат, дунья, мирской оставь, бисмилля, ты целый день постился, и Аллах дает такую возможность, что у тебя будет принята дуга. И у постящегося тоже дуга принимается, җәмәгать, иншаллах, без преград. У раза тотучының дугасы, иншаллах, кабул Аллах каршында. Я перечисляю состояние, перечисляю время, перечисляю вот эти вот события, когда принимается дуга. Пожалуйста, будьте внимательны и используйте это время. Дуга кем хаҗга чыга, без беләбез, әйбит, хәтта ул үзенә яза. Дәфтәренә кем өчен дуга кылу. Хәтта без әйтәбез, кардаш, брат, ты вот на хаҗ, на умру едешь, сделай за меня дуга, пожалуйста. Запиши меня в свою тетрадку, в свою книжку. Әйе, җәмәгать. Хаҗга чыгучы, хаҗ кылучы кешенең аның дуга кабул кылына. Һәм җәмәгать монда мөһим җиддән. Һәм бар кая ул Арафа. Арафа көнне Арафада кем хаҗ кылы, әлбәттә анда менә мин аны 3 көн элек сезгә искә төшердем. 5 сәгать без анда дуга кылабыз, җәмәгать. Аның бөтен хикмәте, Арафаның бөтен хикмәте, җәмәгать, ул дуга кылу. Весь смысл хаджа это Арафа. Да, хадж это Арафа, говорит посланник Аллаха. Поэтому это самое благоприятное время, чтобы делать дуга. Дуга в Арафа. Шуңа күрә менә кемдә кем хаҗга әзерләнә бит. Безнең бөтен дәресләр шуңа багышланган булачак. Без ничек бу көнгә әзерләнәбез? Ничек менә әйтәм бит, Минага килү, Арафага чыгу, хәтта Арафадан соң Муздалифа булсын, таш ату булсын. Ул чаралар әлбәттә ул мөһим, әмма ләкин иң мөһим ул Арафада басып торып дуга кылу, җәмәгать. Хаҗга чыга торган, иншаллах, хаҗи ул әлбәттә шул мизгилләргә әзерләнергә тиеш. Он должен готовиться именно к этому, к Арафа. Потому что мы там понимаем, что оказывается мы дуга не можем так долго говорить. Мы, оказывается, не можем. Мы, оказывается, не готовы так долго говорить дуга. Шуңа күрә
Инде Гарафада дуга кабул ителә пәрдәсез. Шулай ук җәмәгать әти, әни үз балалары өчен дуга кылса, һәм балалары үз әти, әнисе өчен дуга кылса, Аллаһ Тәгалә пәрдәсез кабул итә. Шул фырсат белән кулланыгыз җәмәгать. Шуңа күрә әти, әниләребез өчен, исәннәр өчен, әгәр дә бу дөньядан киткәннәр икән, менә арвахлар өчен, алар өчен дуга кылабыз җәмәгать. Һәр намаз сайын җәмәгать без дуга кылабыз үз әти, әниләребез өчен. Һәм бар шундый бер вакыт, шундый чара, әгәр дә кардәш үз кардәше өчен дуга кылса, если брат за своего брата попросит дуга тогда, когда он не знает. Когда не знает его брат, за него попросит дуга, то ангелы скажут: «Я Аллах, брат мусульманин просит за своего брата дуга». И ангелы попросят ему того же, что он просит за своего брата. Такой хадис есть даже. Если ты попросишь в секрете, в тайне от своего брата за него дуга, все, что ты попросишь за него, ангелы просят за этого брата, чтобы то же самое дал Аллах Та'аля тебе. Нашлай җәмәгать. Дуганың әһәмияты зур җәмәгать. Дуга это и в первую очередь таухид. Таухид. Яни син бер Аллаһка гына сыйынасың, аңа кулларны күтәрәсең, һәм аннан сорыйсың. Аллаһ Та'аля әйтә: «Уд'уни астаҗиб лакум». Уд'уни, миннән сорагыз ди, мин сезгә җавап бирәм ди. Аллаһ Та'аля үзе әйтә: миннән сорагыз, мин сезгә җавап бирәм. Шуңа күрә кулларны гына күтәреп җәмәгать безнең көчебез җитә. Вакытыбыз җитә. Һәм әлбәттә өметләник безнең өчен дә дуга кылучылар булыр иншалла. Җәмәгать дуга темасы бик тирән, бик зур. Узган дәрестә дә кичә мисалчы мин бераз хискә бирелеп бик борчылдым. Җәмәгать дуга мәгънәсе, аның мәгънәсе бик тирән. Шуңа күрә дуга өйрәник. Күп дугалар килә Коръәннән. Раббана атина фи дунья хасанат ва фил ахирати хасанат. Аллаһ Тәгалә әйтә: «Я Раббым, сорагыз миннән ди, я Раббым Алла, атина бир миңа фи дунья, ашбу дөньяда хасана яхшылыкты, иң хәерлесен, ва фил ахирати, һәм ахиратта да миңа яхшылык бир» дип. Бу Коръәннән чыккан, бу мисал өчен үрнәк дип сезгә китерәм, шундый дуга. Это все в Коране есть. И поэтому, если мы будем изучать эти молитвы, эти дуга, у нас будет меняться жизнь. Есть утренние азкары, есть вечерние азкары. Каждая из них, она имеет смысл, она имеет силу. Честно, вот мы распечатали пока только два дуга. Два дуга только распечатали. Одно из них есть Аллахума а'ина аля зикрика ва шукрика ва хусна ибадатик. Какой хороший дуга, субханаллах. О Аллах, помоги мне быть поминающим Тебя, восхваляющим Тебя и делать гайбадат наилучшим образом. Аллахума а'ина аля зикрика, сина искә төшерү. Ва шукрика, сиңа шөкер итү. Ва хусну ибадатик. Хусну ибадат, яғни гайбадат иң яхшы рәвештә, камил рәвештә гайбадат кылырга миңа булыш ярдәм ит дип. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашларым, безнең көннәребез дугаларда үтсен, көннәребез уразаларда үтсен, төннәребез намазларда үтсен җәмәгать. Аллаһ Тәгалә һәрберебездән разый булсын. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.